Всего по территориальному отделу было проведено в 2017 году 197 проверок, в том числе 74 плановые проверки, 121 внеплановая проверка и 18 административных расследований. Территориаль бүлік жетекшісі Анна Трифонова Нурлат, Ақсубай, Шермеші, Әлки районларындағы өткен ел дәуамында олып барылған эшләргә жентекле анализ ясады. Докладта йогышлы һәм паразит авыруларның теркәлү очраклары, аларга каршы прививкалар ясату буенча конкрет саннар яңгырады. Шунда ук проблемалар да ассызыкланды. Ул мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында прививкалар ясатудан баш тарту. Әлеге эшне активлаштыру максатында медицина персоналлары арасында бәйге оештырылган. 2018-2022 елларга исәпленгән 3 максатчан программа төзелгән. Территория бүлеккә үткән гражданнардан 90 мөрәҗәгать кергән. Чыгыш ясаучы районнарда эшә торган суның сыйфаты туклану гигиенасына тукталды. План по госзаданию в 2017 году составил 22 255 единиц, включающих в себя проведение санитарных экспертиз, лабораторно-инструментальных исследований, испытаний, оценок, расследований, установления причин и выявления условий возникновения распространения инфекционных и массовых неинфекционных заболеваний, ведения соцгидмониторинга, обращения граждан. Үткән ел башкарылган эшләр күләмле. Киңәшмә эшендә катнашкан район башкарма комитеты җитәкчесе Әскәр Габдуллин Нурлат районында эшә торган суның сыйфатын яхшырту буенча башкарылган эшләргә тукталды. ТП устанавливает, электричество устанавливает. Через неделю мы там будем подавать воду. Ну, я не скажу, что там качество воды она будет намного лучше. Но качество воды будет лучше однозначно, но это будет еще наоборот исследовать. Это где-то через неделю, 10 дней мы подаем туда другую воду в Печной Поляне. Киңәшмәдә 4 районның үзәк хастаханәләре баш табиблары, мәгариф бүлеге җитәкчеләре, халыкны эшә торган су белән тәэмин итү буенча җаваплы затлар катнашты. Киңәшмәдә бу елга бурычлар да билгеләнде.